Исәнмесез, дуслар? Сабантуйны котлап, мин бүген сезгә самса пешереп күрсәтәм. Минем исемем Зәфирә. Мин туып үскәнмен Акбалыкта, Колбанский район, Новосибирская область. Башлыйбыз. Самса пешерер өчен кирәк бер 3 күкәй. Сатабыз күкәй. Салабыз әз генә авыл каймагын. Аны бытыйбыз. Тәмле генә булып чыксын дип, әз генә салабыз шикәр, әз генә салабыз тоз. Менә шулай итеп илейбез ан. Менә шулай итеп басабыз. Тәмле булып чыксын дип, бисмилләһибезне әйтеп, пешерергә тотынабыз. Кадерле дуслар, бастык камырны. Хәзер инде әз генә тотып тордык без аны 15 минут. Хәзер без аны бүләбез. Бәрәкәтләп яйымнар ясыйбыз. Менә шулай итеп оннап әз генә, кул белән әз генә йомшатып тотынабыз яйәргә. Аны алып куйыйк, ишәрләнмәсен. Менә шулай итеп тотынабыз. Кылау белән камыр яйдык. Яйдык камырны. Хәзер инде без аны кисәбез. Камыр кискәнчек куябыз майны утка. Май салабыз кәстрүлгә. Менә шулай итеп. Пока без кисәбез камырны, май кыза тора. Тотынабыз камырны кисәргә. Самса кисер өчен бар специальный пычак. Менә шулай итеп матур гына кисәбез без аны. Менә шулай салып барабыз. Мин бик киң итмим. Менә шулай яйып беткәннән соң без аны матур гына итеп менә шулай колакка урыйбыз. Икенче колак белән тотып торабыз. Камыр таралып китмәсен дип. Менә шулай итеп аны селкетеп шулай менә шулай итеп пешерәбез. Кадерле дуслар, самсаны пешереп алдык. Хәзер инде тәмле итеп ашарга гына калды. Котлыйм мин сезне Сабантуй белән. Исәнлек, саулык мин сезгә телим. Килегез безнең авылга кунакка. Безнең авылда бик әйбәт хатты кешеләр тора.